إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün galemlerini yükten bar etip terbiyelep ituşi Allah'ı Subhanahu ve Hak Teala'ga bizning istiğfarlarımız, hamd, senelerimiz bolsaydı. Agar da Allah'ı Teala kimnidir o'zining keng rahmati bilan to'g'ri yo'lga indirsa, onu hiç bir kimde adıştıra olmaz. Hem şulay uк agar da Allah'ı Teala o'zining gadilligi bilan kimnidir adashtirsa, onu hiç bir kimde to'g'ri yo'lga indira olmaz. Shahodat keltirem, Allohdan boshqa ibodatga loyiqli zot yo'q. Ham Muhammad bin Abdullah onun kılı hem elçisidir sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh muhterem aziz kardeşlerim. Ramazan ayının ahırı günler. Ramazan ayının ahırına da yakınlaştık muhterem aziz kardeşlerim. Bugün 1438 yılғы Ramazan ayının soңғы cümgası. Bugün kiş inşallah soңғы taravihtir. Әлі Kur'an yumgaqlab inşallah hatım kılası var cemaat. Көкте ay көрінмей başladı. Ramazan ayı ötüp de gitti. Sizmi de kaldık cemaat. Hesap birer vakıtı җитті. Her birimiz özüne sorav birsin, hem cevap izlesin. Min bu ayda нәрсәләр эшләдем? Нинди гамәлләр кылдым? Ramazan ayında куйган максатлар үтәлдеме? Шуңа күрә үзебезнең кылган эшләребезгә нәтиҗә ясыйк җәмәгать. Үкенерлек булмасын. Әйе. Мисал өчен бала туын көтәбез, борчылабыз, әйе, куанабыз, туа бала. Тәбриклибез бер-беребезне, каршы алабыз аны бу дөньяда. Аннан соң ул үсә башлый. Ширли, җылый, көнне төнне күрмибез, акча кирәк, дөнья чабабыз, һәм бер мәлле бу бала үсә. Үсә һәм нәрсә? Без аны кочаклай да алмыйбыз, күтәрә дә алмыйбыз, ярата да алмыйбыз җәмәгать. Моннан соң үкенәбез, менә хәзер син бәләкәй чакта булсаң, мин сине яратыр идем. Мин сине күтәрер идем. Әйе, әмма ләкин үскән ул. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә бәлки
борчылырга кирәктер. Шулай ук әгәр дә дустың булса синең, син аның белән тормыш буе бергә кай чакта шулай бәхәсләшеп тә аласың, талашып та аласың бит. Әмма ләкин дус син, әмма бер мәлле син аның белән ара бозасың. Һәм озак итеп сөйләшмичә торасың аның белән. Һәм ул каядыр китә еракка, мисал өчен. Алла сакласын, вафат була. Һәм син үкенәсең. Ник мин аңа сүзләр тапмадым дип. Ник мин анарга вакытында тиешле сүзләрне әйтмәдем дип үкенәсең. Шуңа күрә Алла сакласын, җәмәгать, үкенерлек булмасын. Рамазан айыбыз китә. Рамазан айыбыз китә һәм нәтиҗә чыгарыйк. Гомар бин аль-Хаттаб әйтә иде. Кыямәт көнне җиткәнче, хисап көн килгәнче, үзеңә хисап кыл. Алтын сүзләр, җәмәгать. Шуңа күрә һәрберебез нәрсәгә ирештек. Үзебезне бик яратсак та, төрле сәбәп табып акласак та, тугры җавап бирик, җәмәгать. Үтеп бара торган Рамазан айы калган айлардан аерыла идеме? Бу айда кылган гамәлләребезнең сыйфатлары яхшы якка үзгәрдеме? Холыкларыбыз өстендә эшләдекме? Үзебезне үзгәртергә тырыштыкмы? Сораулар күп. Тормыш иптәшләребез белән аралар яхшардымы? Кардәшләребезне, туганнарыбызны, дусларыбызны ныгырак ярата башладыкмы? Безне кимсеткән, рәнҗиткән кешеләрне гафу итә алдыкмы? Һәр кич дуга кылабыз. Ятладык һәм кылабыз. Аллаһумма иннәкә гафун тухиббул гафва фаъфу анна. Аллаһтан сорыйбыз: Я Раббым, син кичүрүче, гафу итүче, мине гафу ит дип. Үзебез гафу итәбезме? Кардәшең белән арасында кайчандыр килеп чыккан бәхәс, низак, үзара бер-беребезне аңламау хәл ителдеме? Дуслаштыгызмы? Әмма һаман шулай бер-берегезгә ачу тотып йөрисезме? Сораулар бирик. Әти-әниеңә аларның хакларын тиешле рәвештә кайтара башладыңмы? Ачык йөзең белән игелегеңне күрсәттеңме? Ва бил валидейни ихсана. Әти-әниең белән яхшы мөнәсәбәттә бул дигән Аллаһның сүзләрен тыңлап, үзеңнең тормышыңа керттеңме? Гаилә әхилләреңә, хәләл җифетеңә, балаларыңа мөнәсәбәт яхшардымы? Мәрхәмәтлек белән, хикмәт белән тәрбия бирәсеңме? Әдәп, әхлак ягыннан, гыйбадәт ягыннан беренче үзең үрнәк булып торасыңмы? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иннама бу'исту ли утаммима макаримул ахлак." Дөреслектә мин күркәм холыкларны камиллеккә ирештерү өчен генә килдем. Без бу хадисне тормышка керттекме? Үзебез өстебездә эшлибезме? Тырышабызмы? Бу сорауларга үзеңне алдамыйча тугры җавап бирергә кирәк. Әлбәттә, андый үзгәрешләр булсын өчен безгә Аллаһы Тәгаләгә һәм Аллаһ Тәгалә белән әйтәм бит, араны үзгәртергә кирәк. Һәм араны үзгәртергә дибез. Үзебез телибезме соң?
Үзебез үзгәрергә телибезме без? Әллә без үзебезгә бигрәк тә ошыйбыз? Үзебездән бигрәк тә сокланабыз? Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйтә: «Инналлаһа ла югаййиру ма бикауmin хатта югаййиру ма бианфусихим». Дөреслекте, Аллаһ Тәгалә бер кемне дә үзгәртмәс, әгәр дә алар үзләре үзгәрергә теләмәсләр. Шуңа күрә ниятләребезне яңартыйк, үзебезгә карыйк һәм хикмәт, җәмәгать, Раббыбыз безгә шушы айны бүләк итеп бирде. Шайтаннарны бугаулады, безгә форсат бирде. Үзебезнең нәфесләребез белән генә калдырды. Нәрсә өчен? Азган нәфесләребезне тыяр өчен, бозык нәфесләребезне җиңәр өчен, җаннарыбызны фақат яхшылыкка, хәерлегә, изгелеккә омтылсын өчен. Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгалә ның бу бүләк әлбәттә. Шуңа күрә без аны аңлыйбызмы? Аның кадерен аңлыйбызмы без бу айның? Намазларыбызга карыйк. Намазларыбыз безнең ничек? Аллаһ Раббыбыз илчесе Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аша намазларга зур игътибар бирергә куша. Без таравихта узак торып, кыям тәһаҗҗүдләрдә озын рукухта ва сәҗдәләрдә булып, без нәрсә? Расулыбызның саллаллаһу алейхи ва саллям намазына якынаябыз, әзрәк кенә. Һәм аңлыйбыз, ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям намазларны укыды, тырышты. Хәтта Гайша анабыздан килә, Расулыбыз намазларда узак торып, аның аяклары шешә ярыла иде. Һәм без монда күпмедер торып, бәлки шуны әзрәк кенә аңлый башладык җәмәгать. Намазның нинди булырга тиешлеген. Уразаларыбызга кайтыйк. Уразаларыбызны ничек тоттык җәмәгать? Ой буе, мен сама рамаданан иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi. Нәрсә бу? Ишетеп, хәтта ятлап, әмма ләкин мәгънәсен хәтта аңлап, без Рамазанны әгәр дә иман белән, әҗр алу, теләк, ягъни өмет белән ураза тотсак, иншалла Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерә. Безнең уразабыз иман белән булдымы? Я Раббым Аллаһ, синең өчен ураза тотам. Гөнаһларымны кичер. Әҗр алу теләге никадәр көчле булды. Менә никадәр көчле булды җәмәгать, шул теләкне тормышка ашыру өчен никадәр без инде иншалла аның мәгъфиратына ирешербез. Күзләребез гаурәттән, колакларыбыз һәм телләребез ялган гайбәттән ураза тоттымы? Гөнаһ уйлардан, төрле заннардан сакландыкмы җәмәгать? Шуңа күрә әйтәм бит, сораулар бик күп. Һәм һәрберебез без шул сорауларга җаваплар табарга тиешбез. Шулай ук Рамазан айы, ифтарлар айы, сәхәрләр айы, изгелек кылу айы. Мәчетләр авыз ачу мәҗлесләре белән гөрли, әлхәмдүлилләһ. Син кардәшеңә хезмәт кылдыңмы?
Табыннарны оештырасыңмы? Катнашасыңмы? Бу эшләрдә бит безнең динебезнең бер өлеше. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Я айюхан-нас, афшу ас-салама ва ат'иму ат-таама ва силу ал-архам ва саллу бил-лейли ван-насу ниям тадхулу аль-джанна бис-салам." Карагыз. Инде гади әйбет бер яктан сүзләр, әмма ләкин эй кешеләр, салам таратыгыз. Ризык ашатыгыз. Туганнарыгызны белегез. Төнлә кешеләр йоклаган чакта намаз укыгыз. Исән имин җәннәткә керерсез. Кай чакта аптырап китәсең инде. Аны әйтмичә булмас. Кайберләр Коръән укуын кәрдәшкә хезмәт кылудан өстен дип уйлый. Әйе. Әлбәттә, Коръән уку шиксез зур гамәл, җәмәгать, ләкин аның әҗере үзең белән генә шикле. Әмма менә монда дастархан җәю, сулар тарату, кәрдәшләреңә җиләк җимешләр әзерләү, аш пылау бүлү, җәмәгать, мөэмин туганнарыңны ашату, гомумән җәмәгать, мөэмин мөселманнарга хезмәт күрсәтү, буларның файдасы үзең белән генә шикләнми. Шуңа күрә Аллаһ каршында бигрәк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва таавану алал бирри ва тақва." Бер-берегезгә изгелектә, тақвалыкта, тақвалык эшләрендә булышыгыз, терәк булыгыз, ярдәмләшегез, ди Аллаһ Тәгалә. Һәм хәтта кыям торучының әҗр саваплары аның ашатучыга да булыр иншаллаһ. Ну бит сәхәр ашатучы аркасында син рәхәтләнеп кыям торасың. Аннан соң төшәсең һәм сәхәр ашыйсың, авыз ачасың. Шуңа күрә аны онытмаска кирәк. Җәмәгать, мин инде гомумән мәчеттә Рамазан ае үткәрү өчен җаваплы кеше буларак үзем дә хисап кылам, нәтиҗә чыгарам. Аллаһка шөкер, Аллаһның рәхмәте белән быел без шулай ук безнең газиз Аямуддинны, Хафизны чакырдык монда кунакка. Аллаһка шөкер, килде. Үзенең сәләте, тавышы белән безне таң калдырды. Коръән белән калипләребезне әретте. Яшь булса да зур хезмәт кылды. Алхамдулилlah. Аллаһның рәхмәте яусын. Без аны көтәбез иншалла. Бүген кайтып җитәргә тиеш ул хәзер зур бәйгедә катнаша, алхамдулилlah. Шулай ук дәресләребез туктамады. Көндез дә, кичен дә хәзрәтләребез безнең тырышты, безгә гыйлем бирергә. Шуңа күрә мәдрәсәбез безнең туктамады, алхамдулилlah. Ифтарларыбыз һәр көнне җәмәгать, уйлап карагыз. 700 кеше, әби, бабай, апа, абзыйлар, яшьләр көн сайын авыз ачтылар. Шуңа күрә алхамдулилlah. Аллаһның рәхмәте яусын. Әлбәттә, кимчелекләр дә булды. Әйе, кимчелекләр бар, җәмәгать. Ул да булса инде безнең хөрмәтле балаларыбыз. Әйе. Дөресрәге, аларның мәчеткә карата мөнәсәбәтләре. Әйе, тәрбия җитми. Порядок, дисциплина. Зурларга, өлкәннәргә хөрмәт җитми. Мәчет әдәбен, тынычлыгын саклау өстендә әле безгә эшләргә кирәк, җәмәгать. Һәрберебезгә. Әлбәттә, аның әти-әнисе бар. Әлбәттә, ул аны карарга тиеш, әмма ләкин кая безнең усал бабайларыбыз? Бер 15-16 ел элек безне яшьләрне түбәтә кимәсәк, носки безгә бәйләнеп әзрәк колакларыбызны борып шулай
безне тәртиптә тотканнар иде. Әмма ләкин әйтәм бит, балаларыбыз Аллаһның рәхмәте белән муллыкта яши. Аларга без аңлатмасак бит тәртипне, мәчеттә тәртибен инде. Алла сакласын. Нинди безнең киләчәгебез булачак. Шуңа күрә инде әйтәм бит, үзебездән башлап, үзебезнең әдәп әхлагыннан башлап, әлбәттә, үзебезнең балаларыбызга да без шуны өйрәтәбез, күрсәтәбез. Ярар. Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә хәзер инде без тик тормыйбыз, Аллага шөкер. Хәзер инде безнең фитра садакаларны халыктан без кабул итеп, шул акчага ярмаларны сатып алып, без инде хәзер хәтта фатирларына илтәбез. Алхамдулилла, җегетләребез үзенең машиналары белән квартирага хәтта илтә, матур сүзләрне әйтеп, елмаеп, бүләклиләр безнең мохтаҗларны. Шуңа күрә әйтәм бит, мин инде үз исеменнән, әлбәттә, һәм инде мәчет исеменнән инде һәрберегезгә рәхмәт сүзләрне белдерергә ашыгам. Аллаһ субхана тәгалә һәрберебезнең уразаларыбызны кабуллардан кылсын. Һәм һәрберебезнең тырышлыгыбызны әлбәттә бу җиңел түгел җәмәгать. 700 кешене ашату, машалла. Анда инде шул кибетнең дә өлеше кергән. Апалар эзләде, арзанрак булсын дип продукцияны. Аннан соң безнең абзыйлар шул продукциядан матур итеп, тәмле итеп пылаулар пешерде. Апаларыбыз Аллаһның рәхмәте белән ашлар, салатлар әзерләде. Шуңа күрә без гөрләдек монда, машалла. Алхамдулилла. Хәтта ашаучыга да Аллаһның рәхмәте булсын. Әгәр дә ул килмәсә, ифтар булмас иде. Шул кичкырын кардәшләребез безнең такси Рамазанга утыртып, әби бабаларны урынга җиткереп шулай. Алхамдулилла. Менә без шундый зур гаилә булып яшибез, җәмәгать. Менә шулай. Без күбәябез. Һәр көнне яңа йөз. Һәр көнне без менә шулай Аллаһның рәхмәте белән нәрсәдер яңа мәгълүмат алабыз. Шуңа күрә әлбәттә, минем инде үтенеч инде бер-беребезгә хөрмәтле булыйк. Бер-беребезне хөрмәт иттек. Безнең арабызда төрле милләтләр хәзер бит мәчеткә йөри башлады. Безнең арабызда төрле сынаулар кичергән кешеләр бит. Шуңа күрә әйтәм бит, без бәләкәйләре инде зурларына хөрмәтләргә тиеш. Азурлар инде әлбәттә бәләкәйләрне инде нәрсә өйрәтергә, тәрбияләргә тиеш иншалла. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Әлбәттә инде ифтар акчасын кертүчеләргә дә аларга аерым Аллаһның рәхмәте яусын. Кесәдән 60 һәм 75 мең чыгарып куярга, анысы да бик җиңел түгел. Шуңа күрә әйтәм бит, көннәр безнең тулды, хәтта булды шундый көннәр безнең юк иде. Бирүче юк иде. Без борчыла идек, нәрсә эшләргә хәзер безнең ифтар булмый микән дип, әмма Аллаһның рәхмәте белән килеп чыга иде шундый бер кеше, һәм әйтә иде, мин түлим дип, мин каплыйм дип, мин сатып алам дип бу көнне, һәм Аллага шөкер, безнең бер көндә калмады. Алхамдулилла, бүген безнең ифтар, һәм иртәгә безнең соңгы ифтар иншалла. Аллаһның рәхмәте яусын. Бүген соңгы кичә. Соңгы төн иншалла. Шуңа күрә җәмәгать сезне индим. Индим сезне, ашыгыгыз. Ашыгыгыз намазларга. Ашыгыгыз тәүбә итәргә. Аллаһка шөкер итәргә. Һәм Аллаһтан сорагыз. Я Раббым, киләсе Рамазан айына, я Раббым, яшәеш гомеремне бирсәң иде, я Раббым. Шул Рамазанны күрергә һәм шунда катнашып, намазлар укып, изгелеп кылып, я Раббым, безгә насип итсәң иде дип, һәрберебез җәмәгать шуны сорарга тиешбез. Аллаһумма балигна Рамадан дип безнең сахабалар әлбәттә алдан сораганнар иде Аллаһтан Рамазанга ирешер өчен. Шуңа күрә һәрберебез иң беренче үзебезгә нәтиҗә чыгарыйк, хисап кылыйк
һәм өметләник, иншалла, киләсе Рамазанында иншалла күрербез. Aqulu qawli hada wa astaghfiru li wa lakum min kulli dhanbi.